Икенче казымны инде ялтыратып, чистартып, бетереп утырам. Аллага шөкер. Сез бигрәк уңган, кияүдәмесез? Ие, мин шундый уңган шул. Кияүдә, малаем бар. Менә монысы өченче каз, кызлар. Күрегез әле. Аллага шөкер, өч казның башына җиттем. Моны каклыйбыз да, аннары тозлы суда тозлап инде яңа елларга пешерәбез, пакетка тыгып. Бәлешләргә турыйбыз, почмакларга бик тәмле була инде моның ите. Казы булса, нәрсә булса да эшләргә була. Бик тәмле. Каз маеннан мичтә коймак пешереп, каз майлары белән майлап, мич коймаклары пешерергә була. Иң тәмлесе шул инде. Менә минем өйдә мич мич сакланып калган. Шул мич коймагы дип әйтүгә үк. Каз бит әле ул ашау өчен генә дә түгел. Бу бит әле бөтен яктан да кирәк. Ул менә, мәсәлән, кызларың кияүгә чыга башлый икән, суыткычта обязательно ике казың тора ел буена. Ул бит бүген дисә бүген генә казын сразу гына табып булмый. Аны бит әле сәламәтлек өчен дә кулланабыз. Каз маеннан маен эретәсең дә манап пешерәсе, әйтәсең, майлыйсың. Тәмле буламы? Ә? Тәмле буламы? Тәмле була шул каз мае белән коймак. Әнә, минем бәлеш салсасым килә. Хәзер була, Алла биргәнем. Хәзер мин сиңа тәмле бәлеш салып бирәм. Әнием, минем бәлешем килә. Хәзер була. Мин шулай шәлдә бәйләдем. Менә безгә туңсаң төренеп ятадыр ек мамык шәл белән. Җебен эрләргә кирәк. Миңа бәйләргә кирәк. Ул бит ни генә түгел, ашаткан түгел. Менә аның читен аерым бәйлисең. Читләрен, уртасын тагы аерым бәйлисең. Бер атна кирәк аңар. Бигрәк тәмле бәлеш. Аша, аша, балакаем.